Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın rahmeti bilen biz Ramazan aylarının ikinci 10 günlerine kirip gittik. Birinci 10 günü ötüp de gitti, sezilmedi. Endi hazır Ramazan ayının yartısı kelip jete dep aytsaң da bola. Bugün endi 12-nji günü şulay bir oraza tutabız. Muhterem kardeşler, elhamdülillah Allah Teala kabul kılsın tutkan orazalarыбызны. Endi neçe yıl gına oraza tutsaң da men özüme şunday bir әйтик инде искәрмә ясыйм. Bir yıl ikinci yılga ошамаган. Ягъни bir yılны ураза bir төрле үтсә, икенче yılны икенче төрле үтә. Хәтта ел саен җиңел үтсә дә, һәр bir yılны да ул үзенчәлекле җиңел үтә. Bir yılны бу хисләр кечерәсең, икенче yılны икенче хисләр кечерәсең. Авырып торсаң да ураза вакытында bir yılны bir авыру белән авырыйсың, икенче yılны икенче авыру белән авырыйсың. Кай вакытта бөтенесен дә авырып чыгасың шулай бит. Башың да авырта, тамагың да авырта, күтең дә авырта, бөтенесе авырта. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, bir ураза икенче уразага ошамасаң, ошамаган нәрсә генә әйтсәң дә. Инде Аллаһ Тәгалә шулай безне сынап, безгә шушы уразаның төрле якларын күрсәтеп, карый, тота алырбызмы, юкмы? Һәм Аллаһ Тәгаләгә шушы уразалар белән якыная алырбызмы, юкмы дип. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, кабул гына кыла күрсен. Чөнки уразаның да теләсә кайсы гыйбадәтнең дә максаты шулай бит, ул эшләү генә түгел, аның кабуллыгы. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә дә уразага да савапны, һәрбер гыйбадәткә дә савапны бирә ахырында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, эшләгән кеше хезмәт хакын эшнең ахырында алган кебек ди, мөселман кешесе дә хезмәт хакын ахырдан ала. Әгәр дә намаз укый икән, намазның ахырында бирелә аңа. Әгәр дә ураза тота икән, ураза ахырында бирелә. Әгәр дә яши икән, гомеренең ахырында бирелә аңа. Бәя гомеренә һәм шушы кылган гыйбадәтләренә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә ахырын хәерле кылсын. Ахырлары хәерле була күрсен. Инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ Тәгалә закат турында. Закат. Закат ни өчен закат турында? Чөнки Рамазан аена күп кенә кешеләр закат бирү вакытын туры китерәләр. Ягъни Рамазан аенда бирергә тырышалар закатларын. Ни өчен дигәндә, беренчедән бу айда башка кешеләргә ярдәм итү, садака бирү зур саваплы. Икенчедән, шушы Рамазан аенда кылган гыйбадәтләрнең кабул булу мөмкинчелеге дә зуррак. Шуңа күрә дә закат турында да Рамазан аенда сөйләшеп китү бик урынлы булыр иде. Һәм әлбәттә, әйне Рамазан аенда бар махсус садакалар. Мәсәлән, фитр садакасы. Шулай бит. Ул башка айларда юк. Рамазан аенда гына кертелгән махсус садака булып санала. Менә шулар турында, мөхтәрәм кардәшләр, сөйләшеп китербез. Әлбәттә, закатны бөтен кеше дә танымый. Дөресен генә әйткәндә. Һәм закат турында сөйләргә бик җиңел, әгәр синең акчаң булмаса. Мәсәлән, закат түләгез, бирегез дип сөйләргә бик җиңел, әгәр закат түләмәсәң үзең. Әгәр дә синең бар икән акчаң, мәсәлән, 1 миллион чамасы. Шулай бит. Анда килеп чыга хайран гына сумма, шулай бит. Хайран гына сумма килеп чыганда, бер 30 меңләп килеп чыга. Аны син уйлый башлыйсың инде. Аха, икән дисең. Әгәр син 1 миллиард булса, акчаң 1 миллиард доллар булса, шуннан закат бирергә кирәк булса. Әгәр дә синең иңдә бер сыер тора икән, закат бирәсе юк. Әмма сыерларың бер көтү булса, атларың булса, сарыкларың булса, шулай бит. Алардан закат бирә башлагач, сәйтәсең, туктале, тукта, шуты бу уйландыра башлый шулай бит инде. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, закат ул бик хикмәтле әйбер. Аны сөйләргә җиңел, әмма үтәве авыр. Шуңа күрә үтәгән кеше генә аны белә, һәм дә инде шушыны җиңеп чыккан кеше чын дәрәҗәсендә үзенең иманы сыналган булып санала. Һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва акыймус-салата ва атуз-зака, намаз укыгыз һәм закат бирегез ди. Намаз укыгыз һәм закат бирегез. Алар икесе бергә йөриләр. Кеше намаз укыганда бер нәрсә югалтмый. Намазга басты, тәһарәт алды, җывынды, намаз укыды, чыгып китте. Шуңа күрә бик күп бай кешеләр намаз укыйлар. Проблема юк. Ул анда ял итеп кенә алар шулай бит. Аңа ул проблема түгел, намаз укы сорасаң. Ураза тотырга сорасаң, аны да җиңәргә мөмкин кешеләр, шулай бит. Наоборот, экономия. Саран кешегә экономия, ашарга кирәкми. Әмма закат түли башласаң, мөхтәрәм кардәшләр, кеше саный башлый. Әйтә, сораулар китә башлый, моннан бирергәме, моннан бирмәскәме, менә монысын эшләтергә, менә моннан эшләтергә, һәм башкасы.
Зәкәт бирмәс өчен хәйлә юллары бар. Килерсез, өйрәтәм. Шулай бит. Консультация үткәрәм. Бушка түгел инде, әлбәттә. Зәкәт бирми торган юллар бар. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында бирелә торган бу зәкәтне шулай бит налоговый службадан яшергән кебек яшереп булмый. Аллаһ Тәгалә аның бөтенесендә шулай бит күреп тора. Шуңа күрә дә зәкәт, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә каршында бирелә торган хикмәт, мал, һәм аны син инде бу дөньяда котылсаң да ахираттан котыла алмыйсың. Зәкәт ул синең шушы ислам диненә бирелгәнеңне, ислам диненә шулай бит тугрылыгыңны күрсәтә торган гамәл. Чөнки бу очракта син үзеңнән нәрсәнедер бүлеп алып бирергә тиешсең. Һәм кемгә бирәсең син аны? Фәкыйрьләргә, мискиннәргә бирәсең. Ә бит бай кеше әйтә: "Мин ди эшлим ди, тырышам ди, тырмашам ди. Көн сайын хәрәкәттә мин ди, иртә белән торып чыгып китәм, төнгә кадәр йөрим, балаларымны да күргәнем юк ди." Ә ул көне буе инде утыра. График буенча барып кайта 8 сәгать эшләп. Мин аңа зәкәт китереп бирәм ди. Монда кешенең китә күңелендә шулай бит инде каршылыклар туа башлый. Ничек инде мин эшләгән кеше аны эшләмәгән кешегә бирергә тиеш? Ул кешенең акчасы юк икән, үзе гаепле. Крутиться надо. Шулай бит. Уйларга кирәк, эшләргә кирәк, дип ул менә шушындый фикерләр дә килергә мөмкин. Шуңа күрә әлбәттә инде моны эшли ала бик нык тақва кешеләр. Һәм инде мөхтәрәм кардәшләр, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ислам динен кабул итәр өчен җибәрә кешеләрне, шулай бит, сахабаларны. Шулай хәзерге инде без белгән Катар якларына, шулай бит менә шушы Эмират якларында булган кабиләләргә җибәрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул кешеләр каршы килми. Ягъни син чакырган әйбер әйбәт диләр. Намаз укырга куша, эчмәскә, кызлар белән йөрмәскә, кеше үтермәскә, всё нормально. Һәм зәкәткә килгәчтен сорау бирә шундагы патша. Без зәкәт түләргә тиешме ди? Әйе ди. Безнең ди көтүдә йөргән, ашап йөргән дияләрдән дә зәкәт бирергә кирәкме ди? Әйе, аннан да ди. Һәм уйлап калалар. Бирергәме? Юкмы? Бу ислам динен кабул итәргәме? Юкмы? Ислам дине синнән бер нәрсә дә сорамаганда әйбәт. Сорый башлагач, уйлана башлыйсың шулай бит. Моңганчы бирмәдең бер нәрсә, рәхәт иде. Хәзер инде шулай бит зәкәтен түләргә кирәк аларның да. Һәм озак-озак уйлаганнан соң алар ахыр чиктә барбер ислам динен кабул итәргә булалар. Әмма менә шушы киртә булып тора аларның уйлауларына. Кабул итәргәме ислам динен? Юкмы? Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә сынап карый безне шуның аркылы. Әмма зәкәт дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, ул чистарту дигән сүз. Тәрҗемә ителә ул чистарту дип. Син чистартасың үзеңне. Чистартасың шулай бит җаныңны, чистартасың малыңны. Бу дөньяның философиясе бик гади. Җир йөзендә 7 миллиард кеше бар. Аллаһ Тәгалә шушы җир йөзендәге 7 миллиард кешегә билгеле бер акча биргән, мал, бюджет. Ләкин Аллаһ Тәгаләне булай иткән. Сиңа бирәм аныкын, аңа бирәм аныкын, тегеләрнекен аңа бирәм. Аллаһ Тәгалә шулай бүлгән. Берләрен сыный байлык белән, берләрен сыный фәкыйрлек белән, һәм һәрбер кешенең үзенең сынавы. Ягъни, ни өчен чистарту? Чөнки син шушы фәкыйрләрнең элешен үзеңнең малыңнан алып бирәсең, аларга кайтарасың. Бу синеке түгел. Син үзеңнекен бирмисең, син аларның элешен кире кайтарасың. Аллаһ Тәгалә сиңа керткән аны, син аларга кире кайтарасың. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, чистарту һәм әгәр дә кеше үзендә калдырса бу малны, аның өчен инде ул, мөхтәрәм кардәшләр, гынах була әлбәттә. Шуңа күрә зәкәт малы, зәкәт дигән төшенчә шулай бит инде, ул кеше хакын тиешле итеп бирү дигән сүз. Әлбәттә без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ислам диненең 5 баганада нигезләнгәнен шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Бунияль исламу галя хамсин." Ислам дине 5 әйбергә нигезләнгән. Без беләбез шаһадат сүзен шулай бит. Беләбез намаз укуны, зәкәтне, ураза һәм хаҗ. Булар 5. Менә шушы 5 әйбернең бер өлешен генә үтәмәсәң дә, әлбәттә, ул дөрес булмый синең динең. Синең динең дөрес булмый. Шуңа күрә Әбу Бакр радиллаһу анһу моны бик яхшы аңлый. Һәм зәкәт түләмәгән кабиләләргә каршы ул сугыш игълан итә. Умар радиллаһу анһу моңа каршы була. Хәтта аларны
җиңгеп сугыш белән малларын алып, үзләрен кулга алганнан соң да Гомар радыяллаһу анһу халифәгәлеккә килгәч, ул кешеләрне кире җибәрә һәм малларын кайтара. Умар радыяллаһу анһу каршы була бу фикергә. Әмма Абу Бакр радыяллаһу анһу әйтә, ислам диненең һәрбер нигезе минем өчен ул ди тигез бүленми ди. Намаз укый икән кеше димәк, уразасын да тота, уразасын тота икән закатын да түли, закат түли икән хаҗга да бара. Элешләп ислам динен бүлеп тотмагыз ди. Ә без бит шуны яратабыз. Әле бер кеше белән менә монда сөйләшеп утырдык мәчеттә. Минем ди ислам диненә үземнең караш ди. Нинди караш? Җиңеллегенә аласың шулай бит. Әгәр дә ислам динендә бер җүләре бар икән намаз укымагыз дигән шуның фикерен ала. Бер җүләре бар икән закат түләмәгез дигән аның фикерен ала. Шулай бит. Нәрсә җиңел? Шуны үти. Бер нәрсә дә кирәкми үтәргә. Рәхәт бит инде. Рәхәт бер нәрсә эшлисе юк һәм кешене дингә килүдән шул тота да. Нәрсәдәдер эшләргә кирәк. Эшләмәсәң җиңел. Шуңа күрә нәрсә диләр? Дин күңелдә булырга тиеш. Йөрәктә, в душе, всё. Главный күңелдә яхшы булырга, шуның белән шул. Әмма Аллаһ Тәгалә әлбәттә инде бездән ниндидер таләп, ниндидер хәрәкәт көтеп тора. Инде мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә закат түләмәсәң, әгәр дә кешеләргә бер нәрсә дә бирмәсәң, шулай бит. Ул акчаны кая куясың? Ул акча җыела синең. Ул акча синең җыелып бара. Әле менә бүген бер кардәш укый хәбәрдә. Австриядә бер хатын-кыз 950 мең евро акчасын кискән. Үзенең. Тураклаган. Кемгә? Аннан калган кешеләргә ләкмәсен өчен. Туганнарына ләкмәсен өчен. Үзе олы яшьтә инде картаеп бара, үлеп китә хәзер, үләргә вакыт җитә, шулай бит сизә. Акча бит кала кемгәдер. Шулай бит. Бу ничек инде? Гомер буе эшләгән акча булай гына кемгәдер кала. Бер нәрсә эшләмәгән кешегә. Шуңа күрә 950 мең евроны ала да, шалтыр шулай бит кисеп ыргыта. Ул мөхтәрәм кардәшләр, хикмәт. Бу кешенең күрсәтә шулай бит фәлсәфәсен, кешенең күрсәтә аның бу тормышка карашын. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يَنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Кемнәр көмеш һәм алтынны җыеп ятсалар һәм Аллаһ юлына тотмасалар, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, аларны газап белән куандыр ди. Каты газап белән аларны куандыр, аларга каты газап киләчәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм куандыр ди, алар аны саклап яталар. Якнизун. Каядыр җыганнар да шунда ята аларны. Менә бу яткан мал, мөхтәрәм кардәшләр, ул беркемгә дә файда китерми. Исраф, акча исраф итүче кешегә караганда, акча җыеп ятучы кеше яманрак. Акчасын исраф иткән кеше, тегендә монда тоткан кеше, ул экономиканы җанландырып җибәрә. Шулай бит, кемгәдер эш урыннары барлыкка килә, әйбер ала ул. Аның акчасы гел хәрәкәттә. Ә менә бу кешенең акчасы ята каядыр капчыкта, сандыкта, я башка җирдә, алтын, көмешме ул? Безнең кулыбызда булган кагаз акча, ул шул ук алтын, көмеш ул. Шул ук алтын, көмеш. Шуның бәясе, шулай бит. Шуңа күрә барбер безнең мөхтәрәм кардәшләр, алтын, көмеш җыйган булып чыгабыз, әгәр дә ул безнең каядыр җыелып ята икән. Ул безгә дә, безнең балаларга да берсенә дә файда китермәячәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кешегә каты газап булыр ди, ул гына түгел, кыямәт көнендә бу кешене шәтерләр, менә шушы алтын, көмешне эретеп, кабырга арасына һәм маңгаена агызалар. Кабырга арасына һәм маңгаена агызалар шушы алтын, көмешне. Менә бит син яраткан алтын ди. Ничек матур ялтырый ди, әйдә әле. Маңгаена һәм кабырга арасына шуны агызалар. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит инде. Әлбәттә, закат түләргә теләмәгән, шушы акчасын малын җыеп яткан кешеләр турында әйтелгәндер. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм икенче бер хадисендә әйтә: Аллаһ Тәгалә каршында югалтучылар бар ди. Кемнәр соң ул дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, алар шулар ди. Кемнәр үзләренең ул вакытта инде хайваннар, дияләр, сарыкларыннан илеш чыгармыйлар ди. Илеш чыгармыйлар, закат түләмиләр. Кыямәт көнендә шушы хайваннар тагын да зуррак, тагын да симезрәк булып килерләр дә, шушы кешене сизерләр мөгезләре белән яки таптарлар ди. Хисап
Біткенче шулай боларды. Көз алдына кетергіз хисап бара, чират, кешеләр торалар шулай бит. Менә шушы хисап вакытында һәрбер кешенең үзенең газабы була. Анда кешеләр болай гына тормыйлар. Сөйләшеп, шулай бит. Син ничек яшәдең, син ничек яшәдең дип анда шулай бит. Син кая туганың, син дип анда шулай бит. Син хатының барымы дип. Анда алай сөйләшеп тормыйлар шулай бит. Бу анда чират түгел бу. Или анда политиканы сүгеп, шулай бит. Погоданы тикшереп, һәрбер кешенең газабы бар. Анда кешеләр төрле була. Анда була кешеләр вообще яртысы гына. Анда кешеләр була паралитиклар, аксап бириләр, бер яклары кипкән. Ул хатыны белән ике хатын алып та гадел булмаган кешеләр. Анда бар кичкенә кешеләр, аяк астында йөрүчеләр, тәкәбберләр. Тәкәббер кешеләр Аллаһ Тәгалә кичкенә әйтеп ярата, аяк астында җавап бириләр алар. Шулай бит. Бу дөньяда үзләрен өстен сизәләр, теге дөньяда кеше була булсын дип. Кемнеңдер муйнына өстенә йылан чорналган була. Кемгәдер менә шушы хайваннары килеп, аны сизеп торалар, таптап торалар. Ягъни һәрбер кешегә хисап әле җиткәнче үк бер газап килә. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, закат түләмәгән кешеләрнең шундый җәзалары булыр ди. Менә бу мөхтәрәм карашлар безнең өчен әлбәттә бик актуаль әйбер. Хәзер Аллаһка шөкер кешенең ниндер маллары бар. Бар шулай бит кеше фермерларда, бар шәхси милектә бар шулай бит, бар бизнесменнар, бар складлар, бар товарлар, аларның бөтенесеннән дә закат түләнә торган әйберләр. Бар перекупщиклар, машина алып сатучылар, алар да закат түләргә тиеш. Бар квартира алып сатучылар, алар да закат түләргә тиеш. Чөнки аларның квартиралары ул алып сатар өчен эшләнгән. Кемдер менә вкладывать итә шулай бит, аннан соң сата ул квартираны, ул да закат малы булып санала. Кемдер җирләр алып сата, риэлторлар, аларның да ул маллары закат малы булып санала. Мәсәлән, сатырга дип алган ул аны, аннан да ул закат түләргә тиеш булып тора. Менә бу бөтенесе мөхтәрәм карашлар закат малы. Һәм әлбәттә без аларның бөтенесен белеп, уйлап, аларның тиешле өлешен чыгара белергә тиешбез. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп алырбыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о закате. Закат. Мы все понимаем, что это такое закат. Закат — это имущество, которое дают богатые с определенной части накопленных денег, товара или же животных, скота и так далее. Эта сумма составляет 1/40 часть. 1/40 часть. Сейчас в России есть налог на доходы. Это 20%. 1/5 часть. И Аллах Тааля, а налог на доходы это что? То есть ты зарабатываешь в этой стране, и стране ты должен уделить внимание. Правильно? За то, что страна тебя крышует, помогает тебе зарабатывать там и так далее, и тому подобное. 1/5 часть. А за то, что Аллах Тааля дал тебе эту страну, дал тебе здоровье, возможности, все, что ты имеешь, Аллах Тааля просит 1/40 часть. И просит не для себя, а просит, чтобы мы отдали кому-то из своих же соотечественников, единоверцев, возможно, даже родственников или соседей. И кто-то говорит, лучше жить не исламом, правильно? Вот сейчас я только читал, если будет жизнь на Марсе, какая там религия будет. То есть теоретики спорят. Одни говорят, что на Марсе люди должны придумать свою религию. Ведь там Каабы нет, там Иерусалима нет, правильно? То есть чему-то даже надо молиться как-то. То есть марсианская религия должна быть. Большинство людей говорят, что религии на новом месте быть не должно, потому что религия ведет к разобщению, к злобе, к войне и так далее. Ну, уже по последним событиям, то есть люди так начинают рассуждать. Это, в принципе, те люди, которые не понимают, что такое религия. Религия, она вообще, только религия способна остановить все войны. Больше ничто. И вот, если не будет религии, человек будет отдавать 1/5 часть. Возможно, даже больше. Шииты, например, должны отдавать со всех своих, скажем так, запасов, зарплаты, со всего 1/10 часть. 1/10 часть. Это очень много. С каждой зарплаты отдавать 1/10 часть. Причем кому отдавать? Вот там очень у них хорошо, хазрату надо отдать.
Там не надо там бедняков искать. Хазрату надо отдать имаму, а он уже распорядится. Что, куда, там, как и так далее. Вы не шииты случайно? Да? Вы скажете «Альхамдулилля», а я говорю «жаль». Да? И вот ислам нам говорит отдать 1/40 часть. Это очень малая часть, очень малая доля по сравнению с тем, что есть даже в других религиях или что есть в других даже нерелигиозных государствах. Но когда государство тебя просит, ты отдаешь. А когда просит Всевышний, то ты начинаешь уклоняться. Якобы можно это и не, так скажем, не соблюдать, можно и не платить, и не отдавать, и так далее, и тому подобное. Особенно, когда у тебя много денег. Говорят, что закат надо платить, в основном кто много говорит об этом? Бедные люди. Чаще всего об этом говорят бедные люди, у которых нет нисаба. В этом году нисаб 224 тысячи рублей. Золото дорожает, и нисаб растет, соответственно. Хоть одна польза есть, то, что рубль дешевеет. Да? Нисаб вырос. Хоть одна польза есть. Вот. Но тем не менее, богатые люди не часто говорят, что надо закат платить. Я как-то пришел в лошадиную ферму. Коней там держат. А когда коней всего 2, уже надо платить закат. Когда всего 2 коня. А когда их уже 10, 15, 100, там 200, а там много, соответственно, уже и закат надо много платить. Меня позвали туда, чтобы я почитал на ферму. Ну, чтобы осветил ферму, как сказать, да? Там, не знаю, благословил там, как это называется. Да? Чтобы лошади не умирали, чтобы рожали нормально, потому что там приплода нет. Вот лошади рожают, либо рожают мертвый плод, либо же делают аборт. То есть, не могут родить. Племенные такие кони, хорошие, красивые. Я говорю, без проблем. То есть, сначала почитал, конечно, а то садаха же не дадут. Сначала я почитал, потом только проблему сказал. Почему у них так происходит? Я говорю, знаете, что с этих коней надо платить закат. Если вы не будете платить закат, то вы будете терять еще больше. Они просто умрут у вас, вымрут. Вы будете кормить попросту скотину. А толку от этого нет. Они увеличиваться не будут ни в количестве, ни в размерах. Он говорит, я, все понимаю, он сам очень религиозный человек, приближенный к исламу. Я, понимаю, но я, не могу коней просто раздавать, потому что надо мной есть шеф, больше, хозяин, правильно? Без его ведома он уже не может закат давать. Вот. Но тот не понимает, конечно, естественно, как так можно отдавать какую-то часть коней там или еще там что-то, да? Естественно. Но однако из-за этого его бизнес становится убыточным. То есть он не понимает, что он теряет гораздо больше. И вот то же самое с нашими фермерами, которые сейчас держат много коров. Сейчас очень много частных фермеров, у которых есть поля, из которых нужно выплачивать 1/10 часть там и так далее. И это все, дорогие друзья, естественно, облагается закатом. Ради Аллаха ты должен отдать определенную часть. И не надо думать, что ты, если вскроешь этот доход, если ведешь черную бухгалтерию, так скажем, да, как перед государством делают многие предприятия, что ты деньги себе оставишь. Нет. Перед Аллахом нет черной бухгалтерии. Аллах Тааля все равно то, что Он хочет, всегда забирает. Поэтому мы знаем хадис, когда люди не платят закат, Аллах Тааля дает засуху. И что говорит пророк, если бы не животные, Аллах Тааля вообще бы вам дождя не давал. Просто пожалев животных, которые тоже должны что-то кушать, Аллах Тааля дает им дождь. А люди не заслуживают этого дождя, потому что, говорит, закат не дают. Тот, кто дает закат, он, естественно, приумножает свое богатство. Тот, кто не дает, он просто банкротится. То же самое с бизнесменами, которые торгуют большими товарами, многооборотными, так скажем. То же самое. То же самое. Тот товар, который находится в обороте, с них ведь тоже надо платить закат. И когда бизнес убыточный, ты в первую очередь должен обратить на это внимание. Оплачу ли я закат с этого товара? Казалось бы, очень много уходит, когда у тебя, например, многомиллионный бизнес, а может даже многомиллиардный. Но однако, дорогие друзья, это все тебе же возвращается, это все оправдывается. И Аллах Тааля тебе это гарантирует. Аллах Тааля говорит в Коране, бисмилляхи рахмани рахим,
«Инна Аллаха штара миналь му'минина анфусахум ва амвалахум би анна лахумуль джанна». Аллах Тааля покупает у мусульман их души и их имущество в обмен на рай. Мы ведем бизнес. В этом мире мы ведем бизнес, каждый из нас, с Аллахом Субханаху ва Тааля. У нас с ним сотрудничество. Мы ему что-то даем, он нам что-то дает. Мы даем ему нашу жизнь, посвящаем, наше имущество, закат, садака и так далее, а он нам за это рай. И это неравноценный обмен. В этом случае Аллах Тааля проигрывает. Почему? Потому что мы даем ему туфту, он дает нам вечные. Что мы ему даем? Туфту, всякую грязь, которая в этом мире есть. Правильно? Которая ничтожна и которая исчезает. Сам же Аллах Тааля сотворил, сам же уничтожил. Что мы даем? Наши свои мерзкие души. Что мы ему даем, Аллах Тааля? Наши деньги, на которые ничего не купишь, да? У Аллах Тааля все есть. А за это он нам дает вечность. Вечное наслаждение. Рай. И поэтому, дорогие друзья, только глупый на это не согласится. Только глупый на это не согласится, на это сотрудничество. Только он может сказать: «Ай, то, что у Аллаха не надо, вот то, что у меня есть, это лучше, дороже, ближе». Только глупый на это может согласиться. Есть один ролик такой юмористический. Русский приезжает к индейцам в Аляску. Аляску уже открыли русские. Приезжает туда и индейцу предлагают бусы в обмен на их золото. Ну, так же делали, да, обманывали индейцев. Вот мы, говорит, там, бусы, да, или ты нам, так скажем, золото. Индеец сидит, приходит, русский человек, и говорит: «А я, говорит, принес бусы». Индеец говорит: индеец, говорит, не дурак, деньги давай. То есть бусы не надо. Он говорит: ну ладно, говорит, вытаскивает рубли наши. И говорит: ну вот деньги. Говорит: а что это, говорит, такое? Это, говорит, рубли. Индеец говорит: ладно, говорит, давай бусы. То есть то же самое. Перед Аллахом Субханаху ва Тааля у нас неравноценный обмен. То, что мы даем Аллаху Тааля, оно ничего не стоит. И Аллах Тааля за это нам дает вечное наслаждение, вечный рай. Поэтому Аллах Тааля говорит: торгуйтесь со мной. Торгуйтесь со мной. И эта торговля, она будет более выгодной. Дорогие друзья, те, кто дают закат, так скажем, вообще помогают другим людям, делятся на 3 категории. На 3 категории. Первая категория людей, это на примере сахабов мы можем видеть. Однажды, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, собирал имущество на пути Аллаха Тааля, люди начали приносить все, кто что может. Даже женщины в то время давали садака. Каким образом? У одной женщины ничего не было. Она отрезала свои волосы и дала волосы. И говорит: у меня, говорит, ничего нету, Расуль Аллах. Возьми, говорит, волосы, может, говорит, из этих волос можно сделать веревку, уздечку для лошади. Действительно, из волос можно сплести веревку, так скажем. Понимаете? Дело не в том, что ты даешь, а дело в том, что ты не жалеешь. Вот это очень большая разница. Кто-то говорит: я, говорит, ничем не могу помочь. Как так? Неужели у тебя ничего нет? Это принцип садака, это принцип заката. Делиться тем, что у тебя есть. Если ты говоришь, что у тебя ничего нет, значит, ты лежишь мертвый. Пока ты живой, у тебя всегда что-то есть. Физическая помощь, улыбка, последняя рубашка и так далее и тому подобное. Однажды был такой ролик. Один поп, христианин, ему задают вопрос, на прямой эфир звонят, говорят, там, как они к нему обращаются, отец, как он? Батюшка, да, батюшка. Батюшка говорит: вот у меня есть, говорит, вопрос. Я, говорит, зарабатываю, ну там женщина, у меня, говорит, зарплата, говорит, 60-70 тысяч в месяц, говорит. Это было то ли в Петербурге, то ли в Москве, то есть там другие зарплаты. И 60-70 тысяч, говорит, у меня зарплата. Сколько я должна, говорит, отдавать из этих денег на пути там Всевышнего? Поп говорит: все. И кладет трубку. Все, говорит, должна отдать, и все. В шоке, короче. Тот ведущий тоже там священнослужитель, он говорит: вы что говорите? Говорит: она что, побираться, что ли, пойдет? Говорит: у нее уже ничего не останется.
И этот ролик мы обсуждали здесь в мечети, и один мусульманин тоже начал говорить: вот эти христиане там все готовы забрать у своих там прихожан, мирян там и так далее. Я говорю: подождите, подождите. Давайте взглянем на это с другой стороны. Сколько ты готов отдать, чтобы Бог был тобой доволен? Он говорит: все. Ну так в чем проблема? Поп же сказал то же самое. Эта женщина хочет довольства Всевышнего, а Аллах Тааля хочет узнать, что ты готов отдать, чтобы я был тобой доволен. Как можно с Аллах Тааля в этом случае вести игру, да? Как можно сказать: о Аллах, смотришь на Аллаха и даешь ему 1/4 часть и говоришь: ну как? Потом еще? Ну нормально? Еще? Вот так, что ли, можно с Аллах Тааля вести игру? Некоторые мусульмане так и пытаются делать, да? Когда приходит к хазрату, смотрит на хазрата, садака дает, ну, пачка денег, так, чик. Ну как хазрат? Хазрат стоит, сначала хмурый стоит, наберет, все еще хмурый, потом уже начинает улыбаться немножко, улыбаться, потом говорит: нормально. Так что ли? С Аллах Тааля такие игры не пройдут. И поэтому была категория людей, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, собирал имущество, приходили люди, давали кто сколько может, или у кого что есть. И Умар, радийаллаху анху, принес половину своего имущества. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил: сколько ты оставил дома? Сказал: половину. Пришел Абу Бакр, радийаллаху анху, который принес все имущество. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил: а ты что оставил? Он говорит: ничего, Аллаха и его посланника оставил. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: между вами, говорит, разница в том, что вы сказали. То есть, он сказал: вот ты, тот, который отдал все, Абу Бакр, радийаллаху анху, ты настолько ближе к Аллаху, как Умар, радийаллаху анху, который отдал половину. Получается, если определенное расстояние, Умар, радийаллаху анху, на половине пути к Аллаху Тааля. А Абу Бакр, радийаллаху анху, говорит: все, он уже ближе всех. Между вами, говорит, вот такая разница. И действительно, дорогие друзья, это были, конечно, другие люди. Сейчас современным мусульманам отдавать все свое имущество на пути Аллаха не разрешается. Почему? Потому что он сегодня отдаст, а завтра будет сожалеть об этом. Это разрешается только очень сильным, богобоязненным людям, которые надеются только на Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям. Таких людей, к сожалению, нет, поэтому переходим ко второй категории людей. Да? Вторая категория людей – это та категория людей, которая платит закат, дает фитр, садака, все делает, но помимо этого они не ждут этого, когда можно закат заплатить. Они помогают еще добровольно. Видят, что кому-то нужна помощь. Они же не говорят: потерпи до конца года, я тебе закат принесу. Да? Они сразу же помогают ему. Все, что есть, сразу же отдают. И когда они видят бедняка, они не дают ему в долг. Они просто так ему отдают. Вот это та категория людей. Та категория людей, которые таким образом помогают бедным и неимущим. Также, дорогие друзья, таких людей сейчас немного. Переходим к третьей категории людей. Да? Это уже самая низшая ступень. Это те люди, которые отдают только закат, только фитр, то есть ваджиб, то, что обязаны. И больше никаких расходов они не делают. То есть больше не помогают никому. Если дают кому-то деньги, то только в долг, под расписку, просто так не дают. И выполняют только обязательно. Это тоже мусульмане. Но эти люди, естественно, немножко жадные. Немножко жадные. Вот поэтому, дорогие друзья, конечно же, мы должны стремиться к первой категории, но тем не менее, для многих, так скажем, считающих себя мусульман, этнических мусульман людей, было бы хорошо вообще быть еще и хотя бы в третьей категории людей. Дорогие друзья, естественно, когда ты даешь имущество, даешь садака, это хороший показатель того, что ты веришь в Аллаха Тааля. Что ты веришь, что это имущество не от тебя, а от Аллаха. Это хороший показатель того, что ты даешь этот садака и взамен ничего не берешь. То есть это только ради Аллаха. Очень большие международные компании, фонды благотворительные собирают деньги.
то у них у всех есть корыстный мотив. Отклониться от налогов, помогая тем самым. Имидж перед выборами, например, себе заслужить какой-то, да, популярность и так далее. И тому подобное. То есть какой-то вот такой мотив. Но только мусульманин желает великого Аллаха Субханаху ва Тааля. Он говорит, мне от этих людей ничего не надо, даже спасибо не надо. Поэтому истинный мусульманин, он дает так, что никто даже не узнает, что он это дал, что он это сделал. А как-то другими путями сможет сделать, да? Как, например, одна история была в Турции. Три девушки собрались, хотели помочь четвертой девушке. Они что сказали? Подошли в ближайший магазин от этой девушки и сказали продавцу, мы дадим тебе денег, ты собери корзину продуктовую и отнеси вон в тот дом. И скажи, в нашем магазине проходят акции в честь Рамазана, и мы всем своим постоянным покупателям даем такие подарки. Он принес, отнес, все. Эта девушка даже не знает, кто помог. Она думает, что это акция, подфартила, да? То есть это искренне ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому, дорогие друзья, естественно, это помогает нам избавиться от рия, приблизиться к Аллаху Тааля, ну и, конечно же, избавиться от скупости и жадности. Самая проблема в нашей жизни – это не бедствие, это наше душевное состояние. Если в нашей душе есть стеснение, беспокойство за свое имущество, за свою жизнь, там еще что-то, это не дает нам покоя. Мы спокойно не можем жить. Поэтому Аллах Тааля избавляет нас, наши души, вот именно от этих чувств, поэтому это называется закат, очищение. Поэтому называется закат, очищение. Ну а те люди, которые все равно как бы держат свои богатства, не хотят отдавать, они же понимают, что надо отдать. И поэтому они делают так. Аллах Тааля говорит, Бисмиллахи рахмани рахим, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ من قبل يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Он говорит, и Аллах Та'аля говорит, раздавайте свое имущество из того, что мы вас накормили, до того, как к вам придет смерть. Потому что когда к вам придет смерть, и вы будете на смертном одре, вы скажете Аллаху, о Аллах, отсрочь мою смерть, чтобы я жил еще немножко и раздавал садака. Потому что он до конца держал, как эта австрийская женщина, да? 950 тысяч евро она же держала, она даже для себя их не потратила, хотя могла купить там пару Феррари, прокатиться там туда-сюда, да? И когда уже смерть пришла, куда девать эти деньги? Только договориться с Аллахом. Дай мне еще немножко жизнь, я вот эту жизнь потрачу на то, чтобы давать садака. Но такого уже не будет. Поэтому ты это все равно оставляешь без саваба. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.